Ерларға, камердар іштеп, ерларға қасан ой келді? Төрлерларға так. Ерларға ла бик еш сығырып тұрмаған да шуға теге халықта өлдірмаса сүн. Өзімсе каверлар төшерге мақшан. Шударақ. Аранжировка һәм тексттарды өзің ятаңмы или кемдер язып бер? Пока әлегә үзем язганым юк, әмма ошо өсөрөмө дип кешеләрдән заказ итәм, Гөлнур Куатованан, һәм инде Айсылу Шәйхисламова, апалардан. Шулай пока улардан заказ итәм. Аны килә язарга уйлап торам. Үзем текст язмасам да, музыкаларны үзем эшләргә туры торам. Шулай. Сольный концерт үткәрергә уен юкмы? Сольный. Пока белмәйм әле. Ерлар сыграр инде лирсын. Ерлар сыграр еще дальше, больше. Ну, уйлайм бер, как бы, 2 елдан, 1 елдан. Сольный концерт үткәрергә инде. Әлеге вакытта һин кайда укып йөрәһеңме, или эшләп йөрәһеңме? Юк, укып йөрим. Сибайда сәнгать колледжында 3-нче курста вокал бүлеге. Касан һинең сифатлы клиптар көтөргә? Сифатлы клиптар, так. Сифатлы клипларга Төшереп каршы уйлайыңмы? Уйда бар. Ну, наверное, тоже шул бер елдан, белмәйм, нормаль ярга сыгырам. Бер нормаль ярга, сифатлы клип төшерергә уйласа инде. Кумартада Илнур Рамазановтың концертында сыгышаһың ул. Шуның турында һөйләп үтһәң. Һөйләп үтергәндә шул Илнурга язгайны. Кумартада, Ишимбайда, Мәләүездә сольный концерттар үтә, килеп ерлай алам дип язгайны шул. Ул һиңа үзе сакырды инде. Үзе сакырды. Мин инде ундайрак предложениелар сакка әлбәттә инде юк дип әйтмәйм, барам. Бүтәнде күрәтергә кирәк. Кумартада, Ишимбай, ул инде әлбәттә бәләкәй генә калалар түгел, шуга бик яхшы булды. Һинең фанаттарың күп кенә әйткәндәй, һин фанаткаларың менән ниндәй мөнәсәбәттә? Син мөнәсәбәттә. Нормально. Элвин Грей менән баласағыңда сәхнәгә сыгып йырлап торганда һөйләп үтһәң. Утыралар. Һәм целый 20 минут булган икән. Ул инде Баймакта, получается, 2 концерт булды. Беренче көндә бер концерт, икенче көндә икенче концерт. Беренче көндә барды концертка, шул кайттык, шан икенче көндә дусымнан сыктык. Йөреп келеп просто китеп барайын һәм Рыдыгайны сыгырылды. Рыдыгайны просто карап сыгып, шуны тупитеп. Белем. Тупитеп. Просто ин шунда йөреп атайны һәм капыл сыгып кайтырга йөреп карап, радио килеп тукран, типа, һәм һөйләшеп киттек. Әдәйектер. Сумкаларды индерешеп тегене. Һәм инде Алла уйламай сразу индереп ягын киштек тә һәм бу яктан Артур Касимов. Ана фортепиано утырайын. Фортепианода төрле көйләр утырып, уйнап утырайын һәм теге ата җенер бар. Яшәп үсеп кайда. Һәм шуңа уйнаган бу яктан үземсә көйләп һәм ерлар атайын. Һәм Касимов әйтә. Как раз Радик баякка гримерка инмей, ул тияққа залға барып репетиция эшләп Репетиция һәм я Касимов әйтә, бар ергән барды микрофонда алды, йырлатып әйтәм. Бүген нисеген дидем һәм шул киттем, барһам белән карам йырлатып. Ергәне килеп бер алтыбак. Карап торында ул чата һәм микрофон ергәне. Шул кушлап йырлап киттем. Кушлап йырлам эштә. Унда капец строит мен пофиг йырлайм. Шулай нәмәт инде. Әйдә типа һәм икенче yer китте ул дальше. Инде ты моё всё шкіле. Һәм икенче yer киткән ул әйтә. Давай бүген концертта эшләйбез, шулай типа. Мин ярда башлаем, һәм икенче куплетка һин сыгам. Шулай типа всё. Неожиданно дип
мен 5 куплет терлайым, припев терлайым, шан икенчи куплетка инсам да, просто зрительный атансаң да, микрофонды алам да, елдай башлайм, и чтоб типа халыкка как-то неожиданно болсын. Ол нешенче жылда болду? Так, 2016 шкілей, 2016 мекен, хатırlamayım yaxşылап. Ошол жылда болду. Молодежкадагы Бакен, яғни Игорь Огурцов менен фотоң бар. Кайда сураттыңан? Ол бында Сибайда 2 жылга бир, яңышман, Елхайм болуп турам экен. Мында Сибайский полумарафон була. Әмде быйыл да болса, полумарафонга ушундай мына известный кишилерди сакырып туралар. Һәм мен Бакен жерде билбейм да. Билдим, көргөн бармын. Да. Шан шу неде Бакен югурдулен иште һәм Заурелеге инип кеткенде артынан целый көтөк кыздар, егиттер фото чыгып кана киттим бошатып да топулар биндим да фото чыгып кеттим. Нормально шу. Так. Эне өзүмдүн туган күнүмө ырларга сакырсам, нече айлык иш хакым керек болот. Нече камын? Но туган күнгө ырларга сакырсалар, но купма карайм. Так. Bilmeyim даже. Нече? Олай немелерге сакыргандары жок. Сакыргандар бар. Нече? Так, получается. Ну, пока быйыл хатын болгон жок, но былтыр мына башлаган сактарда гана 6 йырга 3000 отурайм. Конечно, эдгене бугалага отурайм. Айгиз Морзин Elvin Grey'den kopya edeyler. Hin benim var kilişen var. Lek kilişem kilişip tolayım, kilişme şulay kalayım. Но несе кетиргенде шу как бы мен улуттугун скастап койдум шу убакытта как раз. И как эрларга, несекерларга дальше кетирге ой, жок эне эрлаган деген мен һәм шул Радиктын мына көрүшүп, унун кишиликлүү болууна карата сыгып уну эрлатты, һәм менде прям концерттан онда утуруп үйлештик. Шу мына саңатка көз асты деп ойлойм. Шул көз асты шуна кетти энди. Ер сыгарып келе, мына ала бир ер сыгууга деген хыял удурлап кетти шулай. Келечекте бир рэпер менен фит көтөргөн. Алла, бола энди. Бул сакта ойлорбуз. Ишлерге. Фестиваль барда тарахында ыйлап отсаң. Фестиваль барда, ол енді болды былтыр егден. Фестиваль барда, онда барды біз Искандер Сулейманов, Илнур Рамазанов. Индейрім фестивалі? Фестиваль, онда мен аңлау бойынша ол как бы деген бір-екені хавантойым өткөрүлөндү. Онда шул төрлүү жактан белдели ерсыларды сакырып, шул концерт өчтүрүлөндү. Онда тышта өткөрүлө. Барда еен деген бір сахна бар тургана. Шунда өткөрүлөндү. Шунда барды, мынтип сыгыш жаптык. Низамеддинов исеминдеги конкурска кантип барып электен? Орун алдыңбы ол конкурста? Низамеддиновка менин укуум да шулай, мен академический пенияла окуйм. Шул мен онда бидин дүртүнчү курстар барда, һәм менде дүртүнчү курстар сүбөтө эле, мен үчүнчү курста мен гана бардым менде. Шул бардык, онда биринчи тур курулду, биринчи турда эрланым. Салават Низамеддиновдун «Уйдум бар» деген ери. Һәм эрланым итальянский бир жерде. Шул биринчи турда эрланым, һәм карахам списоктарым экинчи турга бардым. О, нифига. Шул һәм экинчи тур болду. Экинчи турда эрланым башкорт халык элинин азаматы, һәм инде Кармия бар деген итальянский жерде. Шул онда жюрилар отурдулар. Академиянын, училище искусствотан
кешелер. Әйекпеке кешелер. Шул һәм инде монда утырдылар Абдулманов Ямил Хатович һәм инде Сагитов Ферзана Фаткуловна. Оларны бик тә билдәле ярсылар. Һәм инде шул бик шат булдым инде. Олардан алдында шулай итеп сыгыш яһап, конкурста катнашып. Шул һәм урын алдым дип лауреат алдым инде 3 степени. Шуңа мин бик шатмын. Улай мин әле беренчегә. Шулай. Мин бик шатмын. Һәр табан Башкортстан үткәрелгән нәүәттә батыл турында нимә уйлайһың? Бындай батылдар бәдә булырга тиешме? Булырга тиешме? Так. Ну, булырга тиеш дип замандан калышмай булһын. Яшьлек шоуда 2 тапкыр катнаштың бит инде. Тагы киләсәктә катнашырга уең бармы? Монда уже шатыл инде. Беренчесендә барганда отборочный да үтмәдем вообще. Нәре кайтып көйдем белдем. Ладно, икенче елга килдем. Отборочный да үттем. Вообще нормально, круто. Гала концерт идем була инде. Думаю, хотя бы урын бирәләр. Гала концертта тора ди. Урын юк. Шулай хәзер. Монда мин вообще урын да алмадым, лауреат да алмадым. Хәзер өченче тапкыр хотя бы как по приколу барып караган икән дип уйлап йөрим. Булай. Ну, или как уйлап карам, ну bilmiyorum. Просто ятарса карап шайтып сорап торам, я шунда әйтә. Яшик юлда кемдер грант алды. Урына что ли кемдер үтәрелгән. Ашин. Шулай. Фени Илгиз Абдрахманов кала акчаталар. Буның менән килешәң. Улай күп кешеләр акчата шуга. Әле килешәм дип килешәм булай басан караганда фотоны акчаганмын. Улай килешәм. Акчата дип Хәзер Блиц. Денислав Сафин или Лим Заманов? Денислав Сафин. Илнар Рамазанов или РНТ? РНТ. Дип уйлап куймагыз. Илнар Рамазанов, конечно. Айнур Аскаров, Булат Ясапов. Айнур Аскаров. Яшьлек шоуда еңәү или медианан бушлай клип? Конечно, это медиа. Сипай или Баймак? Баймак. Оксимирон или Гнойный? Так. Оксимирон. Сер или Карабай? Сер. Мин килдем или теге сау? Мин килдем. Несен яшьтәр Агитич Морзинда тыңларга тиеш. Тыңларга тиеш. Яшәп мен варды. Күсләмәйем дә. Тыңлай килгән кеше тыңлай инде. Ә мин үземнең эшемдә эшләп алар киләсәктә лә сифатлы йыртлар сыгарга тырышсакмын алар. Һәм инде шулай әйткән клип сыгарга тырышсакмын. Шулай итеп, үземнең тыңлаусыларымды шатландырып торасакмын. Сипайда үткән баш микс турында һөйләп үтһәң һәм һин быел гына дәвам итәм дигәнең. Шуны турында һөйләп үтһәң. Ул турында әйткәндә инде баш микс былтыр Денисламында булганда башлап ебергән, анда без күп командалар һәм инде бергәлешеп эшләп башланып та һәм уже потом башланып бергә, потом распадаться итеп әлемә булды. Шан уже под конец Денислам Өфөгә үсте инде һәм инде без монда шта калдык. Икәүлек Газиз, Өсөлә Газиз, Рамзис и мин. Хәзер вот как раз таки онда баш микс үткәрә торган кинотеатр Мирда. До молодежи хәзер инде онда вообще дискотека танцевать үткәргән. Һәм инде безгә Рависник дигән bir тоже bir урын бар. Һәм инде шунда безгә менә яңарак әйттеләр, типа әйтә килеп дискотека үткәрелә. Шул баш миксты дәвам итәргә туры менә аларга
Аллаға тапшырып берген лайық, екінші сабанан башла береміз. Башмекста давам етесек. Аларның қай күндерінде бар? Шул деп ойлағанық. Алдына айын четверик. Мен келдім,